14 октябрь. Кіші зал. Яңа сезонның ең бірінші премьерасы. Келмешек. Сүмбіл Гафарова пьесасы. Самуэль, не сөйлейдің әлі сен? Өзім турында ойладым. Менің де бит туған жеріме қайтқаным жоқ. Нихаят яңа исем, яңа автор безгә килде, безгә керде безнең сәхнәгә. Аңарча Сүмбел Гафаровна әсәрләре куелмады һәм гомумән ул күптән түгел генә драма әсәрләре яза башлады. Сюжет аның шундый җиңелчә язылган. Син, мин әйткәннәрне онытма. Нәрсәне? Башыңны еләргә салма, киртләп куй. Исеме Нәкыйп, фамилиясе Әухадиев. Бу спектакльбез аерыла бүтән спектакльләрдән. Чөнки менә беренче мәртәбә минемчә актерлар, анда катнашучы актерлар бер спектакльдә берничә роль уйныйлар. Һәм берничә роль гына түгел, кайберәүләр берничә яшьне дә чагылдырырга тиешләр. Олы яшьтән дә, олы яшьтәге характерны уйнарга тиешләр, шул ук вакытта яшь чагында чагылдырырга тиешләр. Бу да минемчә үзенчәлекле күренеш бу спектакль өчен. Канадага килеп, бик дөрес эшләгәнбез без синең белән. Дөрес.